Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Сезнең белән Батырлар тапшыруы һәм мин Айдар Шаймарданов. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Россия Татарча көрәш федерациясының вице-президенты профессор Фаил Габделбар улы Ахмадиев. Хәерле кичләр, Фаил абый. Хәерле кич, Айдар. Хәерле кич, көрәш сөючеләр. Фаил абый, әле күптән түгел генә Литвада көрәш ярышлары булып узды. Бу чаралар белән таныштырып узыгыз тамашачыларны. Дөрестән дә 13 сентябрь айында Литвада 4-нче милли көрәш ярышлары кысасында көрәш ярышы уздырылды. Анда безнең Россия командасында катнашты. Россия команда составында Карачаев-Черкесия һәм Татарстан көрәшчеләре делегациясе булды. Анда төрле көрәш төрләре булды. 30-га якын илдән көрәшчеләр килгәннәр иде. Шул менә шу көрәш ярышларында без татарча көрәш буенча да икенче бөтен дөнья уеннары үткәрдек. Ярыш булды. Бу безнең ярышка 2 виста үткәрдек. Югары үлчәүдә 90-нан зур 90-га кадәр. Анда инде 30-га якын илдән көрәшчеләр көрәшеп карадылар. Анда билгеләп узыр дигез. Ираннан, Литвадан, Латвиядан көрәшчеләр, бик кысасына Украина көрәшчеләре бик безнең көрәшне яратып карадылар, көрәштеләр. Без инде бу көрәшне бөтен халык белән таныштырыш, дөнья белән таныштырыш өчен беренчедән аның кагыйдәләрен белсеннәр өчен үзебезнең көрәшне үстерү, популярлаштыру чарасына үткәрдек. Мин уйлыйм, бу безнең көрәшкә зур кызыксыну булган да, менә инде башка ярышларда алар күбрәк тә катнаштылар дип уйлыйм. Фаил Габделбарович, менә әйтеп уздыгыз, 30-га якын илдән көрәшче катнашты дип, аларның һәрберсендә дә үз көрәш төрләре булса да, алар бит әле барысы да татарча көрәшнең асылын белеп бетерми. Сез баш хөкемдар буларак нәрсәләргә игътибар итәргә тырыштыгыз? Беренчедән без аларга ярышлар башланыр алдыннан үзебезнең көрәшне күрсәттек, төрле алымнарны аңлаттык, тәртибен, кагыйдәләрен аңлаттык, сөйдек. Аларга бик кызыксындырдылар, мастер-класс үткәрдек дип әйтсәң дә була инде. Шулар белән таныштырырга тырыштык беренче. Аннан соң инде көрәш башлангач, судьялар белән үзебезнең кагыйдәләр буенча бу көрәшне алып бардык. Күп кенә көрәшләр чит илләрдән килгәннәр, дөрестән дә безнең көрәшне аңлап бетермиләр кайберләрен. Шуңа күрә аларга аңлатырга туры килде. Менә бу көрәш ярышында без үзебезнең кайбер көрәшнең кимчелекләрен дә аңладык. Аларга да игътибар бирдек. Күп кенә илдән килгән көрәшчеләр безгә сораулар бирделәр, нишләп булай, нишләп үткәрәсез? Аркага яту турында бик кызыксындылар менә шундый. Бәлки без аларга инде җиткәргә тырыштык көрәшнең үзебезнең ысулларын, үзенең аның булган якларын, булмаган якларын аңлатырга тырыштык. Алай гомумән әйткәндә бик яратып карадылар. Гомумән алганда менә кайсы илләрнең көрәшләре безнең татарча көрәшкә якын, шул турыда әйтеп узыгыз әле. Безнең инде күбрәк мөселман илләреннән Иран, менә Өзбекстан, Таҗикстан, Казакстан көрәшләре көрәшләре безгә якын әйтергә була. Күбрәк инде анасын анда төрле көрәш белән көрәшкән көрәшчеләр киләләр. Грек-Рим көрәше белән көрәшкән көрәшчеләр безнең көрәшне якынрак аңлыйлар, тизрәк аңлыйлар. Анда Франция, Италиядан килгән, Америкадан килгән көрәшләр безнең көрәшне белмиләр инде алар. Фаил Габделбарович, әле менә күптән түгел генә Татарча көрәш федерациясында бу мәсьәләләргә кагылышлы, гомумән Татарча көрәш кагыйдәләрен үзгәртү мәсьәләсендә дә фикерләр бик күп булды. Әйдәгез бергәләп шушы тамашачылар белән әлеге утырыштан һәм Татарча көрәш ярышларында Литвада булган бәйгеләрдән сюжет карап алыйк. Безнең бит инде 14-15 яшьлек балалар. 16-лар тегендә авыр була дип, тагын 13 яшьлекне менә Ренат Абдуллович бик каты төгәгым әйткән, билләр ватылып, җимерләр үтә дип. Менә шундый тәкъдим булды. Анда фикер туып килә 13-14-ләр, 15-16-лар, 17-18-ләр, 3 килеп чыгар. Әле күптән түгел генә Татарча көрәш федерациясе утырышы булып узды. Биредә рәсми ярышлар башланыр алдыннан көн кадагына куелган мәсьәләләргә ачыклык кертү максатыннан республиканың төрле почмакларыннан федерация әгъзалары җыелды. Көн тәртибендә күтәрелгән сораулар ул Татарча көрәш кагыйдәләренә үзгәрешләр кертү, ел дәверендә булачак ярышларның календарь планын әзерләү һәм аны кабул итү иде. Узган елгы бәйгеләргә төпле анализ һәм нәтиҗәләр дә ясалды. Көрәш кагыйдәләрендә булган үзгәрешләрне җентекләп карап бетергәч һәм аны раслагач, алар турында регионнарга җиткерәчәкләр. Безнең тәртиб мәгълүмат менә әгәр дә кабул итсәк, районнардан, шәһәрләрдән представительләрне чакырып, аларга өйрәтеп, инде мисохоз ярышына кертү җибәргә иде. Беренчедән алар безнең представительләр үзләре аңларга тиеш. Тренерлар индаларны көрәшләргә дә җиткерергә тиеш. Бу бик кызыклы кагыйдә и бүтән көрәшләр белән тәңгәлдә килә бу. Кагыйдәләргә кергән үзгәрешләр милли телебезне халыкара мәйданнарга да чыгарырга ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Әлбәттә, моңа мисалларны без быел шактый күрдек. Шуларның берсе дөнья күләмендә үткәрелгән бәйгеләр. Литва Республикасының Шаулей шәһәрендә бөтен дөнья көрәш төрләре уеннары кысаларында татар-башкорт көрәше буенча дөнья чемпионаты булып узды.
Бу ярышлар безнең милли көрәшебезне җир шары халыкларына танытырга мөмкинлек бирде. Ярышлар шулай ук Кореяның Сирим көрәше һәм Алыш Билбау көрәше буенча да узды. Россия делегациясы составында Бөтен Россия Татарча көрәш федерациясы президенты Җәүдәт Миннәхмәтов, Татарстанның баш хөкемдары Фаил Әхмәдиев җитәкчелегендәге хөкемдарлар бригадасы Рифкат Җәләев, Илгиз Габбасов та барды. Көрәшче егетебез Татарстанның атказанган спорт стасы Рөстәм Мухамов һәм шулай ук Чиләбе өлкәсе көрәш федерациясы әгъзасы Марсель Юсупов, Карачай-Черкесск республикасы көрәш федерациясы әгъзасы Солтан Чагаров җитәкчелегендәге спортчылар катнашты. Безнең делегацияны Россиянең мультиспорт ассоциациясы генераль секретаре Алексей Класов җитәкләде. Ярышлар бик зур оешканлык белән үтте. Ике үлчәү авырлыгында үткән татар көрәш чемпионатында 27 илдән көрәшчеләр бик ләп көч сынаштылар. Абсолют батыр булып безнең Татарстан егете Рөстәм Мухамов калды. Һәм ул 2010 елда Пекинда узачак бөтен дөнья көрәш төрләре фестиваленә юллама алды. Шулай ук Шәүләй шәһәрендә 25 ил вәкилле катнашында узган конгресста Халыкара татар көрәш федерациясы оешты һәм аның җитәкчесе итеп бер тавыштан Җәүдәт Миннәхмәтов сайланды. Бу федерация Халыкара Билбау көрәше комитетына керде. Бүген бу комитет составына татар көрәшеннән тыш Кореяның Сирим һәм Кыргызстанның Алыш көрәше спорт төрләре керде. Шулай ук казакча көрәш һәм Украин халык көрәше вәкилләре дә бу оешмага үзләренең көрәш төрләрен кертергә теләк белдереп гариза бирделәр. Бу комитет дөнья халыкларының милли көрәш төрләре саклануы һәм алга таба үсеше өчен җаваплы халыкара орган. Ул бүгенге көндә Халыкара Олимпия комитеты тарафыннан танылган һәм аның карамагында эшли. Бу эшләр безгә үзебезнең милли көрәш төрен халыкара аренага алып чыгарга һәм дөньяга танытырга мөмкинлек бирә. Әлбәттә, бу мәсьәләләр федерация алдында торган эшләрнең бер өлеше генә. Без бүгенге көндә халыкара танылу алдык. Хәзер Бөтен Россия спорт төрләре реестрына керү өстендә эш алып барабыз. Халыкара татарча көрәш федерациясы оешу, ул безгә дөнья һәм Европа чемпионатлары уздыру, көрәшчеләргә үзләре яраткан спорт төреннән чемпион исеме алырга мөмкинлек бирә. Әлбәттә, татар көрәшчеләре Билбау көрәше буенча дөнья һәм Европа чемпионатларында уңышларга ирештеләр, ләкин ул башка көрәш, башка кагыйдәләр. Россиянең Билбау көрәш федерациясы нигездә регионнарда оешкан татарча көрәш һәм башка көрәш төрләре федерацияләренә таянып эшли. Билбау көрәшендә махсуслашкан спортчылар юк дәрәҗәсендә. Без аерым төбәк, Россия чемпионатлары белән генә чикләнеп калмыйча татар көрәше белән халыкара мәйданга чыгарга мөмкинлек алдык. Киләчәктә без татар көрәше буенча халыкара һәм атказанган спорт сталары, тренерлар әзерли алырбыз дип ышанабыз. Мөхтәрәм тамашачылар, без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Безнең әңгәмәдәшебез Фаил Габделбар улы Әхмәдиев, Россия татарча көрәш федерациясының вице-президенты. Фаил Габделбарович, менә тиздән Россия ярышлары башланып китәчәксез, анда да баш хөкемдар буларак билгеләндегез. Нәрсәләр көтелә, нәрсәләр үзгәрешләр көтеләчәк? Бу турыда да сөйләп узыгыз әле. Дөрестән дә 4-6 декабрь көннәрендә яңа ачылачак, бу көннәрдә ачылачак көрәш сараенда Россия чемпионатларга уйлыйбыз. Узган бу ярышка безнең 27 команда килгән Россиядән. Быел аны беренче мәртәбә ачык ярыш үткәрәбез. Без аны Сингапурдан һәм башка чит илләрдән дә көрәшчеләр чакырачакбыз. Безнең фикер буенча 40-ка якын команда килә дип уйлыйбыз. Ул көрәшне беренчедә без менә сез әйткәнчә кагыйдәләрне үзгәрттек. Ул кагыйдәләрне без инде аның төп максаты көрәшне кызурак, матуррак булсын өчен эшләдек. Менә шу яңа ярышлар буенча үткәрәбез дип уйлыйбыз. Анда бу ярышлар матурна үтәр, көрәшчеләр килә дип уйлыйбыз. Без аңа хәзерлек эшләрен алып барабыз. Фаил Габделбарович, менә татарча көрәшне пропагандалау юнәлешендә нинди эшләр алып барыла? Бу турыда да сезгә сорау бирмәкче булмый, чөнки менә соңгы елларда, соңгы араларда Рафил Әхмәтхановның тырышлыгы белән видео архив тупланып килә, бик күп илләргә әлеге татарча көрәш үрнәкләре таратыла. Моннан тыш тагын нәрсәләр эшләнә? Шуннан да бу өлкәдә белгиле күләмдә эш алып барыла. Шулай ук менә без Мәскәүдәге спорт көрәше федерация белән бәйләмгә кердек. Бөтен дөньяның ФИЛА федерация белән элемтә кереп эшләп барабыз. Көрәшне үстерү буенча, популярлаштыру буенча. Шулай гына сез булганча менә Мурат Кудыш Ахметов безнең татарча көрәш буенча Татарстанда көрәш федерациясының рәисе. Аның ярдәме белән без китап чыгарган, без көрәшче халык дигән Ана Илдарханов, Илдус Гәрәш эшләгән иде. Менә шул эшне дәвам иттереп, без һәр яңа китап әзерләдек. Бу китап бик матур килеп чыкты дилем мин. Анда бөтен Советлар Союзында яшәгән татар көрәшчеләрен төрле көрәшләр белән катнашулары турында нинди дәрәҗәгә ишкәннән язылган. Анда шулай ук татар көрәшенә бик зур игътибар бирелде. Ана бу көннәрдә мин бу китап чыгар дип уйлыйм. Аны тамашачылар, көрәшчеләр бик көтеп алып, яратып алырлар дип уйлыйм мин аны. Башка эшләр телевизордан күрсәтү белән бу тапшырулар тоже көрәшне популярлашу зур игътибарга лаек дип уйлыйм, файдасы бар бик.
Тагын тамашачыларның игътибарына әйтеп узыйк, безнең Россия Татарча көрәш федерациясының үзенең сайты да бар. Әлеге Литвада булган ярышлар һәм башка ярышлар турындагы мәгълүматлар әлеге сайттан карарга мөмкин. Әйдәгез хәзер шу урында тукталып, без сезнең белән Литвада булган ярышларның дәвамын карап алыйк. Татарстаннан дөнья күләм ярышларга килгән абруйлы спортчыбыз Рөстәм Мухамов үзен милли көрәштә генә түгел, башка төрләрдә дә сынап карады. Шуларның берсе алыш билбау көрәше. Ул үзенең алымнары, кагыйдәләре белән безнең көрәшкә якын. Рөстәм бу очрашуда кыргыз егете белән бил алышты. Хөкемдарларның сыбызгысы уран салып берничә генә секунд узды, Мухамов көндәшен аркасына әйләндерде. Әйтергә кирәк, бу көрәштә дә төп максат аркага салу. Ләкин хөкемдар Рөстәмнең алымын бәяләмәде. Моны ул Мухамов келәмгә көндәшенә караганда алданрак тиеп китте дип аңлатты. Милли көрәш буенча атказанган спорт стасы, бик күп тапкырлар илебез, Татарстан батыры булып калган Рөстәм Мухамов алымнарны гадәттәгечә саф уздырырга тырышты. Ләкин алышның кагыйдәләре үзгәрәк. Республиканың иң көчле көрәшчеләреннән саналган егет Айрат Гыйлаев, Ильяс Галимов, Илдар Аббасов кебек баһадирлар белән дә бил алышкан спортчы. Физик мөмкинлекләре, тәҗрибә барысы да аның ягында. Озак та үтми ул яңа алым ясый. Ләкин хөкемдар тагын бу көрәш үрнәгенә бәя бирми. Дөнья бәйгеләрендә пляж көрәшен, сугыш сәнгате буенча очрашуларны француз көрәшендә тәкъдим иттеләр. Һәр телдә үзенчәлекле һәм кызыклы. Бу тамашаны күргәч, дөньяда силге кулланып көч сынашу мөмкинлеге бирә торган бик күп көрәш төре барлыгын беләсең. Әлеге чаралар көрәшчеләргә тәҗрибәне, фикер сөрешен камилләштерергә ярдәм итә. Россия Татарча көрәш федерациясе башкарма директоры Рафил Әхмәтханов милли телебезне пропагандалау йөзеннән төрле илләргә видео белешмәләр дә таратты. Милли көрәш белән дөньяның төрле почмакларында кызыксына башладылар. Әле быел Саба районының Мингәр авылында узган Сабан туенда Белоруссия пәһлеваннары да килеп бил алышып китте. Әллә ни искитерлек алымнар күрсәтмәсәләр дә, татарча көрәш белән кызыксынганнарын киләсе елларда да киләчәкләре турында әйттеләр. Татарстан батыры белән кыргыз пәһлеваны очрашкан келәмгә кайтсак, шуны әйтергә кирәк. Монда Рөстәм Мухамовның өстенлеге аерым ачык күренеп тора иде. Ләкин хөкемдарның алымнарга ашка өстәмәве көрәшчедә генә түгел, тамашачыларда да канәгатьсезлек уятты. Ничек кенә булмасын, Рөстәм Мухамов кыргыз көрәшчесенә каршы алымнар яудырды. Сүз уңаеннан шуны да билгеләп узарга кирәк. Безнең республикабызның иң оста һәм җаваплы хөкемдарларыннан берсе булган Рифкат Җәләев һәм Литвада узган татарча көрәш ярышларының баш хөкемдары Фаил Әхмәдиевка халыкара хөкемдарлар дигән исем бирү мәсьәләсе дә куелды. Шактый гына алымнар ясаганнан соң Мухамов чираттагы һөҗүмендә көндәшен әйләндереп бетерә алмады һәм шак кына аркасына тиеп китте. Хөкемдар шунда ук кыргыз егетенә 2 балл истәде. Рөстәм тагын һөҗүм ясады. Аның соңгы алымы милли көрәштә дә, алышта да иң югары, саф җиңү дип билгеләнергә тиеш иде. Чөнки ул кыргыз көрәшчесен җирдән аерып, зур амплитуда белән аркасына әйләндереп салды. Ләкин хөкемдар бу өстенлекне дә күрергә теләмәде. Шулай итеп Рөстәм тагын балл алмыйча калды. Вакыт тәмамланды һәм 2 өстенлек очкосын алган кыргыз егете җиңүче булып танылды. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлеге дөнья чемпионатында бик күп төрле көрәшләр булды. Аларның кайберләре белән без сезне алдагы тапшыруларыбызның берсендә таныштырабыз. Фаил Габделбарович, әле сюжеттан күренгәнчә, безнең милли телебез белән кызыксынучылар чит илләрдә дә бик күп. Әле күптән түгел генә халыкара татарча көрәш федерациясе дә оешты. Аның эш планнары белән таныштырыбыз әле. Дөрестән Литвада менә ярыш вакытында татарча көрәш буенча халыкара көрәш федерациясе оештырылды. Аның президенты Россиянең көрәш федерациясе Җәүдәт Мидхәтов, Минахметов сайланды. Башкаручы секретарь булып Рафил Әхмәтханов сайланды. Без инде менә бу федерациянең эшен башлап җибәрәбез хәзер. Шулай ук менә Россия ярышлары үткәргәннән соң җыелма командадан Литвада үтәчәк Европа чемпионатына барырга уйлыйбыз. Хәзер әле оештыру эшләре бар, планнар төзелә. Анда эшләүчеләр күп әле безнең. Бу безнең федерация халыкара комитет составына да керде, рамкасында. Фаил Габделбарович, менә Европа ярышларына барачак көрәшчеләр кемнәр булачак? Алар нинди сыйфатларына карап сайланачаклар? Беренчедән команда Россия беренчелек үткәргәннән соң, анда яхшы көрәшкән көрәшчеләрне алар безне уйлыйм. Бәлки анда башка килмәгән көрәшчеләр дә катнашыр. Нашы ярышлардан соң командабыз оештырабыз дип уйлыйм. Фаил Габделбарович, бик зур рәхмәт сезгә, безгә килеп үзегезнең киңәшләрегез, фикерләрегез белән уртаклашкан өчен. Без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.
Мөхтәрәм тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.